Рәмзия Ғабдылхакова. Көтәр кешең булса. Вәлижан аларны машинасы белән Казан вокзалына кадәр озата барды. Тиргәк әйберләрне вагонга ташып, үзе урнаштырды. Поезд китәргә ярты сәгатьләп вакыт бар иде әле. Шулай да балалар түземсезләнеп вагонга кереп утырдылар. Көләч шат йөзләре әле бер, әле икенче тәрәзәдә күренде. Вәлижан аларга карап елмайган, кул булгаган булды, әмма күзләрендә бары сагыш, әйтеп бетергесез сагыш иде. Яшы күзләреннән таммаса да, бәгыренә тиелгән иде. Рәйхана аның кырында мәрмәр сындай гамсыз, горур кыяфәт белән басып тора. Әйтәсе сүзләр әйтелгән, ике арада бер нинди сер, аңлашылмаучылык калмаган кебек. Барысы да хәл ителгән. Поезд гына кузгалып китәсе бар. Әмма ул кузгалырга ашыкмый. Кызганыч ашыгыбрак килделәр. Хушлашу минутлары озаккарак сузылды. Вакыт акырын үтә. Син кайт инде. Караңгыга калма, диде Рәйхана. Иренең бер сүз дәшмичә ялварулы карашын үзенә төбәп, һаман нидер көтүе, өмет итүе аны ялыктыра, эшен пошыра иде. Кая ашыгырга, диде ир, авыр карашын поезд китәсе якка күчереп. Рәйханәнең карашы да шул якка төбәлгән иде. Ләкин карашлары бер якка төбәлсә дә, уйлары төрле якка чапты. Хатын үзе китәсе якта бары яктылык, кояш күрсә, ир өчен ул тарафта бәхетен урлаучы төн иде. Мин ышанмыйм. Син барыбер кайтачаксың. Мин сине көтәчәкмен. Кирәкми, көтмә. Мин синең бәхетсез булуыңны теләмим. Теләмәгәч ник китәсең? Сездән башка мин ничек бәхетле була алам? Без бу турыда сөйләштек инде. Рәйхана кисәк борылып, вагон ишегенә таба атлады. Вәлижан ниндидер ярсулы ашкыну белән аны беләгеннән эләктереп алды. Күкрәгенә кысып, кабаланып кыча, үбә башлады. Әмма хатынның иреннәре таш кебек каты һәм салкын иде. Җибәр, Вәлижан. Берни үзгәрмәячәк. Барысы да хәл ителгән инде. Ләкин ир тынычланмады. Хатыны артыннан вагонга ярып керде. Әле улын, әле кызын кычып үпте. Балалар әтиләренең ник булай нечкәрүен аңламадылар. Алар гомумән күп нәрсәне аңламый иде әле. Алар өчен иң кызыгы поезга утыру һәм каядыр китү иде. Кая? Анысы мөһим түгел. Иң мөһиме моңарчы билгесез булган җирләргә, яңа шәһәрләр, яңа авыллар күрергә. Таныш түгел юллар буйлап алга ыргылган поезд тәрәзәсеннән аларга әле өр-яңа дөнья ачыласы бар. Шуңа күрә кыз белән малай поездның тизрәк кузгалып китүен һәм яңа офыкларның ачылуын тели. Тормышларына кинәт килеп кергән бу серле яңалык аларның нәни йөрәгенә әйтеп бетергесез шатлык бирә иде. Шулай да әтисе күзләрендә тибрәлгән сагышны тоеп чамалап алган сизгер кызчык аны кызганып сорап куйды. Әтием, син нигә безнең белән бармыйсың? Монда урын күп ич. Җавап урынына Вәлижан аны күкрәгенә кысып, чәчләреннән үпте. Аннары борчулы йөзен хатынына борды. Бу котышкыч гаделсезлек. Син мине үтереп китәсең. Алай димә, Вәлижан. Син әле яшь, барысын да өр-яңадан башлый аласың. Ирек белән Алиямны кем кайтарыр? Башкалары булыр. Орлыгы Бохарада түгел. Ә син рәхимсез. Шулай да мин көтәчәкмен. Бел, мин сезне барыбер көтәчәкмен. Шулай диде дә Вәлижан, кисәк кенә урыныннан кузгалып купедан чыгып китте. Вагонның ике катлы тонык тәрәзәсеннән аның башын бераз ия төшеп, кызу-кызу атлап китүе күренеп калды. Бу кеше Рәйханәгә бик якын һәм бик кызганыч иде. Шулай да ул тәвәккәлләде. Ниһаять поезд кузгалып китте. Ул алга барган саен караңгылык та куера иде.
Шыркылдаша бер-берсенә: "Әнә кара, сыерлар йөри, әнә кара, күпме машина, әнә кара, агачлар чаба" диешкән балалар да тынып калды. Караңгы тәрәзәгә карау кызык түгел иде. Шуңа күрә алар йоклау ягын карадылар. Шаулашкан гөрләшкән җирләреннән кинәт тынып, бары тик гөнаһсыз сабыйларга гына күрсәтелә торган төсле әкияти төшләр дөньясына, татлы йокы иленә китеп югалдылар. Рәйханә үз уйлары белән тынлыкта ялгызы калды. Ул уйлар ничегеләкте шулай уралган йомгагыннан сүтелеп, мунчаладай чуалган иде. Уйларның башы еракта, яшьлек илендә калган иде. Әлегә хәтле йокымсырап торган хәтер хуҗасының боерыгына шатланып җитез генә урыныннан кузгалды да, җиңел генә ак канатларын җилпеп, үткәннәргә юл алды. "Минем анда барасым килми. Рәйханә тулай торакның тимер башлы сиртмәле караватына сузылып яткан да, күз яшьләренә буыла кычкыра: "Минем анда беркемем юк. Нишлим мин анда? Я же там с ума сойду!" Бүлмәдәшләре Рәйханәнең иреккә үз сүзле кыз икәнен яхшы белә. Аны юатудан файда юк икәнен дә беләләр. Юаткан киләгән саен ныграк кыланачак. Шуңа күрә аның сүзләренә игътибар итүче юк. Һәр кайсы үз эше белән мәшгуль. Резидә бер ни булмагандай үз алдына нидер көйләп, җылы свитер бәйләп утыра. Ә Гөлшат колакларын учлары белән томалап китап укый. Бүген аларны эшкә билгеләү булды. Рәйханәнең чаллыга китәсе килгән иде. Ләкин ул кергәнче яхшы урыннар яхшы укучыларга бүленеп бетте. Халыкара билгене якын итүчеләргә әллә ни сайлау мөмкинлеге калмады. Рәйханәне М районына билгеләделәр. Аның гомердә дә анда булганы юк. Ул аны хәтта кай тарафта икәнен дә белми иде. Шуңа күрә беренче эше шул булды. Кайтышлый Татарстан картасын сатып алды да, караватына сузылып ятып шуны өйрәнә башлады. Ручкасы белән йөртә торгач, аннан М дигән районны эзләп тапты. Тапты да разбой салып кычкырып та җибәрде: "Ужас! Җәһәннәм тишегендә бит бу! Не хочу! Не хочу!" Аның нечкә көчле тавышы коридордан үтүчеләрне дә шумга салды бугай. Әле берсе, әле икенчесе бүлмә ишеген ачып: "Кому плохо? Что случилось?" дип сорый башладылар. Ләкин язмыштан узмыш юк. Улый булса да, М районына китеп барды Рәйханә. 3 ел ничек тә түзәрмен әле дип, үзен юаткан булды. Ул чакта шулай иде. Техникумны тәмамлаганнан соң, юллама буенча билгеләнгән урында 3 ел хезмәт итү мәҗбүри иде. Ана авыл хуҗалыгы машина тракторлары паркындагы кичкенә генә ашханәгә пешекче итеп куйдылар. Рәйханә шунда эшләүче 40лап ир-атны көненә бер тапкыр бик тәмле, бик яхшы итеп ашатырга, алар артыннан үзе үк җыештырырга да тиеш иде. Пенсиягә китеп барган Наҗия апалары урынына яшь шибәр кызны күргәч, ир-ат халкы ах итте. Тузлы ашта, чиле-пешле бутка да кәефләрен бозалмады. Кыз өстенә язгы җылы яңгыр булып мактау арты мактау яуды. Курка гына эшкә тотынган Рәйханә ир егетләрнең игътибарыннан чәчәк атты. Әмма кәефен бозучы барыбер табылды. Кем диген? Борын астыда кипмәгән малай шалай. Иң соңыннан ашханәдә беркем калмагач килеп керде ул. Ябык озын буйлы, кыңгырт бөдрә чәчле, кырыс карашлы бер егет кисәге. Ашарны алды да бер кашык кабу белән ашлы тәлинкәсен читкә этеп: "Фу, үзең ашап карадыңмы соң моны? Авызга капмалы түгел бит", диде. Рәйханәнең сөмсере кыелды. Беркем зарланмады әле. Ашадылар. Ашарлар инде, башкасы булмагач. Бу буламык белән агуланганчы мин лучше аш йөрим. Шулай диде дә, эре-эре атлап чыгып та китте. 40лап ир-егет арасыннан нәкъ менә шунысы, агулы энә кебек йөрәккә кадалып калды. Шуннан соң инде аның керүен Рәйханә куркып, шикләнеп көтә башлады. Әмма егет атна-10 көннән соң гына күренде. Керүгә бик эшлекле кыяфәт белән: "Пешерергә өйрәндеңме?" дип сорады. "Ошамаса, ашама", дип кырт кисте кыз аңа борылып та карамыйча. "Синең аркада аш йөриммени? Хөкүмәт минем өчен дә түли бит. Минем өлешне кая куясың?"
кесәгә салып ап китәм. Аштан үлмәс өчен. Үзең пешергәнне ашыйсың әллә? Ашыйм шул. Синең кебек хан баласы түгел. Безгә бара. Ну сал инде алайса. Син агуланмагач, может бит мин дә исән калырмын, диде егет. Ни гаҗәп, йөзендә елмаю иде. Һәм бу елмаю аңа бик тә килешә. Бөтен йөзенә нур сибә иде. Көтелмәгән хәлдән Рәйханә каушап калды. Егетнең авыз итүен куркып, шөбһәләнеп көтте. Менә кашыгын атып бәрер дә, тупас сүзләр әйтә башлар төсле иде. Тик егет бу юлы үзен сабыр, тыныч тотты. Тәлинкәсен бушатып куйды да, «Ярый, булмаганда бара бу», диде. Рәйханә дә җиңел сулап куйды. «Ә нигә син гел соңга калып керәсең?» «Көтәргә яратмыйм. Кеше күп булганны яратмыйм. Өйдә дә бер көтү халык, монда да туйган инде». «Алай булгач син кеше яратмыйсың булып чыга». «Может бит шулайдыр». «Сине яраталармысың?» «Анысы инде миңа барыбер». Рәйханәнең бу усал егет белән дустана мөнәсәбәттә буласы килә иде. Дус булсалар бәйләнеп йөри алмас. Шуңа күрә ягымлы булырга тырышып, «Ә синең исемең ничек?» дип сорады. «Сиңа ниме?» «Кирәк инде?» «Син аш пешерүеңне бел. Мондагы халыкның исемнәре сиңа шуртыма да кирәкми». «Ә мин Рәйханә булам». «Шуннан ни?» Кыз үртәлде. Бер ни барып чыкмый. Бу тәкәбер егетнең кытып күңеленә юл таба торган түгел. Үзеңне кимсетеп тырышасы да юк. Егет үзе турында бер ни әйтмәсә дә, сораша тикшеренә торгач, барыбер үзенә кирәген белде Рәйханә. Сөйләшергә яратучы тасма телле абзыйлар табылды. Сораштыра торгач, егетнең Фәнил исемле булуы ачыкланды. Аның Волга машинасында хуҗаны йөртүе, 2 эне белән 3 сеңелнең абыйсы икәне, әнисе ширле булгач, байтак кына эшләрне үзенә башкарырга туры килүе билгеле булды. Фәнил бик оста пешерә икән. Рәйханә ул пешерергә һич тә яратмый шул менә. Техникумга да ялгышып кына барып керде. Хисапчылар бүлегенә керергә теләгән иде. Конкурстан үтә алмады. Аны технологлар әзерли торган бүлеккә алдылар. Анда укучылар саны җитми иде. Беренче курсны тәмамлагач та аңлап алды кыз. Бу аныкы түгел. Монда буталып йөрисе дә юк. Әмма әти-әнисе аяк терәп каршы торды. Бер кергәч укыйсың. Алган һөнәр зыян итмәс. Алар кушкач укыган булды инде, тик менә бер дә эшлисе килми әле. Ләкин бу тәкәбер егет алдында сынатасы да килми. Рәйханә чемоданына тиеп килгән калын дәфтәрләрен яңадан тартып чыгарды. Шуларны яңадан укып, төрледән төрле ашлар әзерли башлады. Фәнил ашханәгә кермәсә дә, ризыкларыннан авыз итмәсә дә, их, бу кыз бигрәк тәмле пешерә, телең йотарлык дип мактау сүзләренең аңа барып ирешүен барыбер тели иде ул. Никтер тели иде шул. Егетнең кимсетеп, мыскыллап әйткән сүзләре минлегенә, горурлыгына тиде ахыры. Ничек инде җиләк кебек чибәр кызны санламыйлар, кимсетеп торалар әле. Хурланырсың, кимсенерсең дә шул. Нурлы йөзен бик сирәк кенә күрсәткән шул егет көннәрдән бер көнне гел Рәйханә янында йөри башлады. Юк, һич тә үзе теләп кызны тансыклап түгел. Фәнил исерек килеш милициягә эләккән икән. Шуннан соң моны җылы Волгадан куып төшереп, Беларусь тракторына утыртып куйганнар. Ә бу трактор көненә бер тапкыр Рәйханә белән үзәк ашханәгә барып, кирәкле азык-төлек алып кайтырга тиеш. Шулай итеп, буларның юллары кисеште. Теләсәләр, теләмәсәләр дә көн сайын очрашырга, бер-берсенә түзәргә тиеш булдылар. Фәнилнең аяк астында буталып йөрүе Рәйханәнең җин ачуларын кубарды. Әйтерсең, кияүгә дә чыкмаган килеш кайнаналы булып куйды. Кичкенә генә ашханәдә егетнең борын тыкмаган җире калмады. Иң башта ул чибеннәр белән көрәш башлап җибәрде. Аш пешергән җирдә бу мөртәтләр булмаска тиеш дип, бар җиргә серкә сибеп чыкты. Аннары кызның бер алдына, бер артына төшеп, бәрәңгәр шүеннән 1000 гаип тапты. Кабыгын калын әршисең, яртысы әрәмгә китә, күзләрен алып бетер дип өйрәтеп торды.
Рәйхәнә салат әзерли башлаган иде, анда очып кунды. Нигә шулай эре турыйсың имеш. Ашка суганны кыздырмый гына салмакчы иде, аны күреп алып бәйләнә башлады. Кыздырып салырга кирәк, алай тәмлерәк була. Аннары кызны тәмам гәрләндереп, 3 ел буе нимә укыттылар соң сезне анда дип мыскыллады. 3 ел буе кемнәрнедер укытканнардыр анысы. Тик Рәйхәнәне түгел. Кыз үзенең картинка кебек матур башын китап укытып җафаламады. Казанның бер башыннан икенчесенә бәйрәмнәргә, биюләргә чапты. Бер генә концерт, бер генә яңа кино, бер генә спектакльдә Рәйхәнәсез үтмәгәндер мөгаен. Әти-әни акчасына өметләнеп утырмады кыз. Балалар бакчасында идән юды. Кашларын сикертә-сикертә, егетләр кесәсеннән дә акча чыгартырга шактый оста иде. 3 ел буе баш бәрә-бәрә укыганнар Казан, Чаллы, Әлмәт кебек зур шәһәрләргә урнаштылар. Рәйхәнәгә менә шул авыл калды. Моның өчен нимә техникумда укып йөрергә иде? Ярәмгә узган гомерләр. Йөри инде хәзер бер юнсез егет кисәгеннән мыскыл иттереп. Рәйхәнәдә минлек, тәкәбберлек җитәрлек иде. Берсендә түзмәде. Егет гадәттәгечә акыл өйрәтә башлагач, үртәлүеннән кабарып кулындагы ат башы хәтле кызыл чөгендерне бар ачуы белән Фәнил өстенә атты. Карт күсенекедәй озын койрыгын булгый-булгый, чөгендер Фәнилнең колак төбеннән выжылдап узып китте дә, тәрәзә пыяласын шәл-пәрәмә китереп урамга очты. Рәйхәнә авызын ачып катып калды. Тәрәзәсе шыр ачык ашханәне төнгелеккә калдырып китү турында уйлыйсы да юк. Кызга аны саклап шунда кунасы гына кала. Ул үртәлүдән йөзен куллары белән каплады да, үксеп елап җибәрде. Фәнил бер сүз әйтмичә чыкты да китте. Эш сәгате бетеп килә иде инде. Рәйхәнә арлы-бирле ярдәм сорап чапса да, иртәгәсез булмый диделәр. Пыяла алырга склад бикле булып чыкты. Еларга җитешеп ашханәсенә кайтса, анда фанер кисәге күтәреп Фәнил йөри. Син кайгырма, шуны булса да кадаклап куярбыз. Калганын иртәгә җайларбыз. Кызның авызы йырылды. Шатлыгыннан үзе дә сизмичә Фәнил дип кычкырды да, күз ачып йомганчы егетне кычып үбеп тә алды. Шунда егет күңелендәге ниндидер бер кылчыңлап куйган күрәсең. Ул кызга кайнаналарча түгел, егетләрчә карый башлады. Элек үзәк ашханәгә азык-төлек алырга баргач, Рәйхәнәне ялгызын калдыра да, андагы кызлар белән шаярышып йөри иде. Хәзер Рәйхәнәдән бер адым калмый. Аңа булыша, тегесен бусын алып килешә. Тукта, сиңа авыр бит дип ярдәмгә ашыга. Аралары җылынып киткәч, кызга да җиңелрәк. Хәзер егеттән начарлык көтеп куркып йөрми. Шулай да аның белән сак, бик сак әле. Бер көнне кызык булды. Товар бушатып маташканда, каймак тутырган пыяла савыт Фәнил кулыннан төшеп шәлпәрәмә килде. Рәйхәнә ах итте. Нишлибез инде хәзер? Син шунда тор, мин хәзер киләм диде Фәнил. Һәм тракторына утырып каядыр югалды. Кайтканда куллары буш түгел, берсендә банка белән каймак, икенчесендә капчык иде. Һәм ул капчык никтер селкенә иде. Егет каймаклы савытны Рәйхәнәгә тоттырды да, капчыкны әйләндереп каплады. Аннан чыелдашып мәче балалары кыйылды. Күршенекләр, диде Фәнил. Мәчеләре уңган, ташып кына тора. Рәхәтләнеп бер сыйлансыннар әле. Мәче балаларына ул көнне бәйрәм булды. Ашхана ишек төбен ялт иттереп куйдылар. Алар да тук, Рәйхәнәгә дә эш кимеде. Аларга бергә рәхәт иде. Фәнил өчен дөньяда Рәйхәнәдән башка кыз юк. Яратканын тизрәк туган йортына алып кайтып, үзенекеләр белән таныштырасы, гомерлек яры итәсе килә. Очрашкан сайын иләнешик ди. Тик кыз ашыкмый, чөнки белә. Фәнил өендә аны чирле кайнана, бер көтү кайныш көтә. Аңа егете белән сөекле кәләш булып кына очрашып йөрүләре күпкә җайлырак. Һич тә гаилә мәшәкатенә чумасы килеп тормый әле. Яшь чакның рәхәтен күреп, кадерен белеп калырга кирәк. Сөйгәне булай да янында ич, булай да күзенә генә карап тора. Бер-берсен шашып сөйгән ике гашыйк мәңге аерылмас кебек иде.
Әмма айрылдылар. Аларны тормыш үзе айырды. Әлегә хәтле гаилә хәлләре буенча хезмәттән кичектерелеп торган Фәнилне энесе училищены тәмамлап эшли башлау белән солдат хезмәтенә алдылар. Иптәшләре солдат формасы киеп ил сагында торганда, армияга бармауына кимсенеп, уңайсызланып йөргән Фәнил шатланды да, уфтанды да. Шатланды, чөнки ул да башкалардан ким түгел. Ул да яшьтәшләре кебек кулына корал тотып ватанны саклаячак. Ә ул елларда армияда хезмәт итү зур дәрәҗә иде. Уфтанды, чөнки сөйгәне кала. Аңардан 2 елга түгел, 2 көнгә аерылу да егет өчен җан газабы. Шул гомер күрми торса, сагыштан үләчәк бит. Буларга шикләнү хисе дә өстәлде. Көтәрме аны Райханә? Бигрәк чая, тере кыз бит. 2 ел буе ай-һай, Фәнилне көтеп өендә генә моңаеп утырыр микән? Менә шул мәсьәлә ифрат борчый иде Фәнилне. Шуңа күрә кулына повестка алуга өзми куймый өйләнешү турында сайрый. Тик кыз аяк терәп каршы тора. Мин сине көтәм, Фәнил. Ышан, валлаһи көтәм. Син кайткач та өйләнешербез. Рәйханә егетне армияга озату кичәсенә килде. Анасын да, туганнарын да күрде. Бу йорттагы ярлылыкны да күрде. Фәнилне никадәр яратса да, бирегә килен булып төшү теләге калмады. Ләкин егеткә аны-моны сиздермәде. Озаткан чакта хәрби комиссариатның кызыл йолдызлар төшерелгән тимер капкасы төбендә аның күкрәгенә капланып яшь түкте. Фәнилдән айрылу чынлап та ифрат авыр булды. Сөйгәне киткәч, авылында бер нинди ям, шатлык калмады. Моннан ничек тә чыкыну ягын карау кирәк иде. Теләсәң, теләмәсәң дә шушында 2 елга якын эшлисе бар. Аның моңсуланып калуын күреп, эштәге егетләр, яшь ирләр шаярткан булды. Фәнилнең кызын ялгызын калдырып булмас. Солдатканың күңелен күрергә кирәк. Әллә чынлап, әллә сынап, сүз кушучылар да булды. Тик гаҗәп хәл. Әлегә хәтле ир-ат җенесенең игътибарына эреп төшә торган кызның күзенә башка беркем күренми. Ул үлеп Фәнилен сагына. Чынлап торып баштан аяк гашыйк булуын ул үзе дә сизми калган. Мәхәббәт дигәннәре шундый була күрәсең. Рәйханә егеттән өзелеп хатлар көтә. Аларны кат-кат, тәмам ятлаганчы укый. Үзе дә бер-бер артлы сөю сагыш тулы хатларын ниндидер соннар артына яшеренгән тарафларга җибәреп кенә тора. Ул инде Фәнилне көтәсенә дә, язмышын бары аның белән генә бәйлисенә дә чын күңелдән ышана. Фәниле генә кайтсын, аның ярлы өендә яшәргә дә, авыру әнисен дә карарга риза Рәйханә. Тик тизрәк кайтсын гына. Фәнил хезмәте турында бик кыска яза. Барсы да әйбәт, иптәшләр яхшы, командирлар яхшы, ашау яхшы. Калганы туган як хәлләрен, эштәгеләр турында сорашу, аннары су буйлык сагыну сөю хисләре. Киләчәккә хыяллар. Кайткач, шулай итәрбез, булай. Без бергә булырбыз, син көт кенә. Көтте Рәйханә. Сөйгәненнән һәр көнне диярлек хатлар килгәндә дә көтте. Ул хатлар сирәгәйгәч тә, бөтенләй килми башлагач та көтте. Хәбәрсез югалган дигән хәбәре килгәч кенә тәмам аптырашта калды. Бу хәбәрне аңа Фәнилнең сеңлесе Миләүшә китерде. Яшь айырмалары шактый булса да, алар дуслашканнар, аралашып сөйләшкәләп торалар иде. Абыйсы кәләшенең тугрылыгына сокланган, шуңа күрә аны туганыдай якын күреп, хөрмәт итеп йөргән кыз, сораулы карашын Рәйханәгә туп-туры төбәп: "Син аны бүтән көтмисең инде, әйе бит?" дип сорады. "Көтәм" дип җавап бирде Рәйханә. Әни дә көтә. Ул абыемның кайтасына ышана. Мин дә ышанам.
Шулай дисә дә Миләүшәнең күзләренә мөлдерәмә яшь тулган иде. Шул авыр хәбәрне алгач кына туганнары да, Рәйханә дә белделәр. Фәнил Әфганстанда хезмәт иткән икән. Анда хәбәрсез югалу ул инде мәңгегә югалу дигән сүз. Газеталарга язмасалар да ишетеп белеп торалар. Әфган якларыннан цинк табутлар белән бергә котышкыч хәбәрләр кайта. Ул төнне Рәйханә йоклый алмады. Бер елады, бер уйланды. Аның киләчәге тулаем Фәнил белән бәйләнгән иде. Киләчәк турында бөтен уй-хыяллар Фәнил кайткач белән башланып китә дә, әллә ничә төсле матур нурларга күмелә иде. Инде Фәнил кайткач дигән күпер гүя җимерелеп төште дә, киләчәккә илтер юл ябылды. Алда ярлары ишелгән дәрья. Теләсәң нишлә. Миңа моннан китәргә кирәк дигән фикергә килде кыз. Чөнки бөтен нәрсә Фәнилне хәтерләтә. Кайсы якка карама, Фәнил килеп чыгар төсле. Үз якларына кайтып китсә, бәлки онытылыр, бәлки башка кешегә күзе күңеле төшәр. Ни дисәң дә, яше бара, үз тормышын корырга вакыт. Авыр булса да, Фәнилнең юклыгына күнеп, яшәүне дәвам итәргә кирәк. Икенче көнне ул директор янына кереп, китәргә гариза язды. Сиңа тагы елга якын вакыт эшлисе бар бит әле, дип каршы төште башлык. Мин монда кала алмыйм, диде кыз. Бер ел үтә дә китә ул үскәнем, түз биразга. Эшең авыр түгел, ошамаса башка ашханәгә күчерербез. Директорның аны җибәрәсе килми иде. Рәйханә башын иеп һаман үзенекен тукыды. Җибәрегез мине, зинһар җибәрегез. Ярый алайса, булай итәбез. Син ял ал, әниең янына кайт. Киңәшләш, яхшылап уйла. Бәлки ниятең үзгәрер. Кайда да эшләргә кирәк. Шулай итеп, Рәйханә туган ягына кайтып китте. Җәй иде. Бар дөньяның кояш нурларына күмелеп иркәләнгән чагы. Әтисе ерак болынга печән чабарга йөри. Әнисе белән Рәйханә аны әйләндерә-әйләндерә киптерәләр. Аннары бергәләп машинага тиеп алып кайтып, сарай башына урнаштыралар. Әти әнисе күзеннән качып, Рәйханә шул печәнлеккә менеп күңелен бушата. Монда аны беркем күрми, беркем кумачауламый. Һәр фаҗига кеше күңелендәге хис кичерешләрне көчәйтеп, үстереп җибәрә. Фәнилнең ерак Әфганстан җирендә югалуы кызны кара кайгыга салды. Ул башы аягы белән шул кайгы эченә кереп чумды. Фәниле искә төшсә, аның онытылганы да юк. Күзләренә яшь тула да, ул печәнлеккә менеп китә. Шунда сагыш әрнүләренә ирек биреп, рәхәтләнеп елый. Күңеленнән генә Фәниле белән сөйләшә. Аның гел ялгыз каласы, бер ялгызы моңаясы, сагышланасы килә. Ул үзен Фәнил алдында гаепле тоя. Күңеле сизгәндәй, күпме үгетләде бит аны Фәнил. Чык миңа кияүгә дип күпме ялварды. Әгәр Рәйханә ризалашкан булса, бәлки балалары туар иде. Фәнил тыныч күңел белән хезмәт итәр, һәлак булганда да җирдә минем дәвамым кала дип юаныр иде. Шуларны уйлап Рәйханә җан газаплары кичерә. Сөйгәнен кызгана. Авыр аңа. Бик авыр. Үзен кая куярга белми изгәләнеп йөри. Ул кичне дә Рәйханә сагышка бирелде. Егетнең сурәтенә карап, бергә үткән көннәрне, ык буенда учак ягып, икәү таң каршылауларын, бала чага кебек чыркылдаша-чыркылдаша су керүләрен исенә төшерде. Рәйханә бары тик үткәннәр белән генә яши. Аның өчен бүгенге дә, киләчәк тә юк. Йылый-йылый Фәниле белән сөйләшә. Ул авыру. Ул инде чынлап та авыру. Тик аның хәлен аңлаучы юк. Чөнки җан яралары күзгә күренми. Кешене эчтән корт кебек кимерә. Бөтен егәрен, көч-куәтен ала. Рәйханә печәнлектә үзен Фәнилен кызганып уйга бирелеп ятканда,
Әтисе эштән кайта. Һәр вакыттагыча өйгә кереп тә тормыйча сарайга үтә. Малларга бераз печән төшермәкче була. Шул ният белән сарай башына башта сәнәкне ыргыта. Һәм шул сәнәк дөньяда бер нинди гаме булмыйча сагыш томанына кереп югалган Рәйханә өстенә килеп төшә. Бер үлде, бер терелде Рәйханә. Айлар буе җир белән күк арасында саташып йөрде. Аны башта район хастаханәсенә, аннары Казанга угалып китәләр. Баласын чак кына үтерми калган ата җан газаплары кичереп үзен куяр урын тапмый. Көне-төне үзен-үзе битәрләве генә җитмәгән, аны суд юлында йөртәләр. Бу кадәр хурлыкка, авырлыкларга түзми, дөньяның бар газабыннан бер юлы котылырга теләп, ул үзенә кул сала. Әнисе түзә. Баласына ярдәм кирәк чакта, аналарда таулар күчерерлек көч, ялкын эченә кереп, утлы күмер өстендә ялан аяк йөрерлек сабырлык пәйда була. Хастаханәдән Рәйханә бөтенләй башка кеше булып кайтты. Ул дөньяда бик күп авырулар, ярдәмгә мохтаҗ кешеләр барлыгын, ул авыруларга ярдәм күрсәтердәй затларның аз булуын белде. Терелеп туган йортына кайткач, Рәйханә әнисенә булай диде: "Әни, мин врачлыкка укымакчы булам. Кешеләргә ярдәм итәсем килә." "Җаның теләгәнне эшлә, кызым. Тик исән генә бул. Бер үк исән генә бул, балакаем", диде әнисе. Институтка кереп, кулына студент кенәгәсе алганда, аңа инде 24 яшь тулып килә иде. Юк, Фәнилен онытмады ул. Берничә мәртәбә Миләүшәгә хат язды. Тик аңардан җавап хаты килмәде. Аптырагач каникул вакытында якларына чыгып китте. Фәнилнең туган йортында аны кулына бала күтәргән яшь хатын каршы алды. Әнисенең хатыны икән. Төп йортта яшиләр. Әниләре 2 ел элек вафат булган. Миләүшә кияүгә чыгып Үзбәкстан якларына китеп барган. Фәнил? Юк шул. Аңардан бер нинди хәбәр дә юк. Шулай итеп өметләр өзелде. Шук Фәнил, усал Фәнил, мәңгелек яшьлек илендә адашып, югалып калды. Рәйханәгә яшәргә кирәк иде. Юлына Вәлиҗан атлы кеше килеп чыккач, гәрчә аңа карата күңелендә бер нинди хис уянмаса да, кияүгә чыгарга ризалык бирде. Кызының яшьлек мәхәббәте турында хәбәрдар булмаган ана баласы өчен сөенеп бетә алмады. Кияү бик акыллы булып чыкты. Эчми, тартмый, кулыннан эш килә. Ям өстенә ям булып, бер-бер артлы оныклар туды. Бәхет өчен тагын ни кирәк? Хәер, әнисе генә түгел, Рәйханә дә тормышыннан риза, шат иде. Эшендә хөрмәт итәләр, ире кулында гына күтәреп йөртмей, 2 баласы да таза, сау сәламәт. Әмма язмыш кайчакта бик рәхимсез, усал булып куя. Ул адәм балалары белән шаярырга, аларны үртәргә, ипле генә, җайлы гына барган юлларыннан яздырырга ярата. Эш урыныннан ял йортына юллама биргәч, Вәлиҗан хатынын үгетли башлады. "Әйдә бергә барыйк. Балаларны әбидә калдырырбыз." Рәйханә ризалашты. Юлда булган бер вакыйганы санамаганда, барысы да әйбәт булды. Исән-имин йөреп кайттылар. Тик киткәндәге Рәйханә белән кайткандагы Рәйханә башка иде инде. Аны гүя алмаштырып куйдылар. Рәйханә кабат яшьлегендә яши башлады. Гүя кабат 18 яшьлек тиле кызга әйләнде. Гүя акылын җуйган иде. Ял йортыннан кайтканда капкалап алырга дип, алар юл буендагы бер кафега туктадылар. Вәлиҗан ризыклар исемен кулына тотып сайлана башлады. "Минем пылау ашыйсым килә. Сиңа нәрсә китертим? Әйдә шия белән туңдырма алабыз. Эшкә бераз салкын кермәсме? Янам югыйса. Бигрәк иссе." "Рәйханә, сиңа әйтәмиш. Әллә ишетмисең инде?" Әйе, Рәйханә аны ишетмиде. Туңдырма ашамаса да, аның эче тышы калтырый. Йөзе кардай агарган, иреннәре дерелди иде.
Чөнки хәзер генә, менә хәзер генә аның күз алдыннан Фәнил үтеп китте. Урам ягындагы ишектән җил атлап керде дә, залга гамьсез ашыгыч караш ташлап эчке якка кирип китте. Аның өстендә аппак күлмәк иде. Чәчләре дә күлмәге кебек аппак иде. «Ни булды сиңа?» дип сорады ире. Рәйханә кисәк кенә урыныннан кузгалып, кассир хатын янына йөгереп килде. Үзен тыңламауларыннан, ишетмәүләреннән курыккандай ашыга-ашыга сорады. «Сез Мустафин Фәнил дигән кешене беләсезме? Ул сездә эшләмиме?» «Белмәскә, бу кафе аныкы ич. Нәрсә булган?» Рәйханә хатынга җавап биреп тормыйча, Фәнил кирип югалган ишеккә йөгерде. Әле бер, әле икенче бүлмә ишеген ачып, ак күлмәкле кешене эзләде. Ахыр чиге тар коридорда ул аңа килеп үк бәрелде. Тегесе аны моны аңлаганчы, «Фәнил, син исән, я Алла, син исән!» дип аны кочып та алды. Бергәләп Фәнил кабинетына керделәр. Моның чын булуына, каршында чынлап та өзелеп сөйгән кешесе икәненә әле һаман ышанып бетә алмаган хатын, аның кабат югалуыннан курыккандай күңелендәгесен әйтеп калырга ашыкты. «Син нигә әйтмәдең? Нигә исәнлегеңне белгертмәдең? Нигә килмәдең? Мин бит сине шундый көттем, Фәнил!» Фәнил аңа стакан белән су китереп бирде. «Тынычлан әле, Рәйханә. Син мине тыңла. Мин сине эзләп таптым. Тик син ул чакта бәби табу йортында идең. Нишлим? Нәрсә дием? Кеше гаиләсенә ничек кысыласың? Син кайларда йөрдең соң, Фәнил? Ник бер хәбәрең булмады?» «Аларын белү сиңа кирәкми. Башы булган кеше кайда да җаен таба». «Инде нишлик, Фәнил? Минем сине югалтасым килми. Син минем өчен бик кадерле, беләсеңме шуны?» «Мин инде оныткансың дип уйлаган идем. Ничә ел бит. Мин дә өйләндем. Улым бар». Рәйханә уйнап киткәндәй булды. Чынлап та, дөньяда алар икәү генә түгел. Дөньяда ул белмәгән хатын, Фәнилнең хатыны бар. Дөньяда тагы Вәлиҗан бар. Ул аны югалткандыр. Шулай кисәк торып китүенә аптырагандыр. Аңа бик авыр булып китте. Күңеленә суык кирип тулды. Әле генә күкләрне иңләп очкан шатлык кышы яраланып түбәнгә атылды. Рәйханә Фәнилгә бер сүзсез озак кына төбәлеп торды да, урыныннан кузгалып ишеккә таба атлады. Төш кенә бу. Син Фәнилне күрмәдең. Ул юк. Юк ул. Ләкин Фәнил бар иде. Ул да Рәйханәсен өзелеп сагынган иде. Яшьлек ярын кочагына алып иреннәренә капланды. Шашып үпте. Алар дөньяда гүя икәү генә калдылар. Башка беркем юк, һәм кирәкми дә. Тик шул чак ишек ачылды. Каршыларында Вәлиҗан пәйда булды. Килеп керде дә, мондагы хәлне күреп тораташ катып калды. Иреннәрен кысып теш арасыннан коры гына: «Әйдә, безгә китәргә вакыт», диде. Ләкин шатлыгыннан исергән хатын аны аңламады. Һич кирәкмәгән нәрсәләр сөйли башлады. «Вәлиҗан, бу бит Фәнил. Ул исән. Без аны югалткан идек. Инде ничә еллар. Менә бит нинди могҗиза, ул исән». Вәлиҗан хатынының шатлыгын уртаклашырга ашыкмады. Эчке ярсуын көчкә тыеп: «Әйдә, киттек. Кайтабыз. Югыйсә төнгә калабыз», дип кабатлады. Шулай итеп кайтып киттеләр. Фәнил аларны урамга чыгып затып калды. Җәйнең эссе бу көнендә аның күңелендә буран кузгалган иде. Рәйханәне утыртып киткән машина күздән югалгач, ул дөньяның артык бушап, суынып китүен тойды.
Рәйханәнең хушбуй исләре ак күлмәгенә, тәненә ягылып калса, ул үзе ирнең бар җанын биләп алып өр-яңадан элекке урынына, йөрәк түренә, мәхәббәт тәхетенә менеп утырган иде. Без бергә булырга тиеш дип үҗәтләнеп уйлады ир. Бу мизгелдә Вәлиҗан белән үз хатыны Фәүзиянең язмышы аны бөтенләй борчымады. Гүя алар булмаган һәм бөтенләй юк та иде. Бу кешеләр алар тормышында артык иде. Вәлиҗан юл буе дәшмәде. Кырыс карашын юлга төбәп, теләсә теләмәсә дә хатынын тыңлады. Рәйханә сөйләде дә сөйләде. Әллә ничә тапкыр елый-елый, көлә-көлә, ул исән, әнекәем, ул исән бит дип кабатлады. Әйтерсең, бу хәбәргә Фәнилнең исән булуына Вәлиҗан гына түгел, бар дөнья шаккатырга, шатланырга тиеш иде. Авылга кайтып җиткәч, каршыларына әти, әни дип сөенә-сөенә йөгереп чыккан балаларын күргәч кенә айныды, аңлады Рәйханә. Әйе, Фәнил исән, ул кайткан, ләкин берни дә үзгәрмәячәк. Барысы да элеккечә кала. Бер эздән дәвам итәчәк. Үткәннәргә юл юк. Әмма күңел кырыс хакыйкать белән килешергә теләмәде. Рөхсәт фәлән сорап тормыйча һаман яшьлеккә, Фәнил янына йөгерде. Сөйгәнен бүгенгегә яртып кайтырга азапланды. Һәм Фәнил килде. Рәйханәнең эшенә поликлиникага килде. Юк җирләрен бар итеп, табибка моңзарларын бушатырга чират торган ике карчыкның кирип чыкканын бар сабырлыгын җыеп көтеп торды да, ашкыны батылып, табиб бүлмәсенә килеп керде. Доктор, йөрәгем авырта. Коткарыгыз. Мине бары сез генә коткара аласыз. Фәнилнең шулай кинәт күз алдында пәйда булуыннан югалып аптырап калган Рәйханә үзен көч-хәл белән кулга алып, тыныч, җитди булырга тырышты. Шишенегез, тыңлап карыйк йөрәгегезне. Шәфкать туташы алдында сер бирмәс өчен барысында кагыйдә буенча эшләргә туры килде. Кардиограмма төшерү өчен Фәнилгә юллама язып бирде. Борчылмагыз, алай куркырлык нәрсә юк. Аритмия булырга охшый. Ниндидер стресс кичергәнсез ахры. Стресс кичердем шул, доктор. Әле нинди стресс? Яшьлек мәхәббәтемне чираттым. Бөтен тынычлыгым бетте. Ни яшый, ни йоклый алмыйм хәзер. Нишләргә миңа? Киңәш бирегез, доктор. Доктор әйтте. Йөзендәге, күзләрендәге чәчрәп балкып торган шатлыгын яшерми әйтте. Сезгә яраткан кешегез белән бергә булырга кирәк. Мәхәббәт ул үзе дәва. Өйгә алар бергә кайттылар. Туры юлны урый-урый, әкрен генә сөйләшә-сөйләшә кайттылар. Вәлиҗан өйдә иде. Буларны күргәч, ни әйтергә белми аптырап калды. Күңеленә шом үрләде. Ләкин ул әдәпле, тәрбияле кеше иде. Вәлиҗан мәктәптә эшли, балаларга тарих укыта. Вәлиҗанның кешегә йодрык күтәрү, авыр сүз әйтү түгел, хәтта тавышын күтәреп дәшкәне дә юк. Сораулы карашын әле Фәнилгә, әле Рәйханәгә төбәп җавап көтте. Ул кич сорау-җаваплар, бәхәсләр, килешүләр киче булды. Ул кич нәрсә, кайда, кайчан уенын хәтерләтте. Әле сорау бирүчеләр, әле җавап бирүчеләр ягы җиңде. Иң авыры балалар язмышын хәл итү иде. Балалар минем белән китәчәк. Аларга әни кирәк, диде Рәйханә. Аларга әти дә кирәк, диде Вәлиҗан. Әтиләре мин булырмын. Борчылма, Вәлиҗан. Үземнеке итеп күрермен, тәрбияләрмен. Мин балалар яратам, диде Фәнил. Яратсаң, үзеңнекеләрне ник ятим итәсең, дип сорады Вәлиҗан. Фәнилнең һәр сорауга җавабы әзер иде. Мин аларны ташламыйм. Ярдәм итәчәкмен. Син дә балаларың белән очрашып торырсың. Ул төнне өчесе җирдә йоклады. Хәер,
Булай әйтү дөрес түгел. Чөнки ул төнне ишесе дә йоклый алмады. Ул төнне әллә аптыраганнан, әллә шатлыгыннан, әллә Вәлиҗанны кызганып, белмим тагы. Нигәдер Рәйханә елап чыкты. Ул төнне хәтта Вәлиҗан да елады. Тик Фәнил генә еламады. Ул канәгать иде. Ниһаять барысы да хәл ителде. Ниһаять аның тормышында да тотрыклылык, тәртип урнашты. Ниһаять ул үзе теләгән, үзе яраткан хатын белән яшәячәк. Фәнил үз эшен үтәде. Әйтәсен әйтте дә, туган ягына кайтып китте. Инде менә Рәйханә юлга чыкты. Поезд төн пәрдәсен йыртып алга чаба. Ул Рәйханәне яшьлек мәхәббәте, өзелеп көткән, сагынган кадерле кешесе Фәниле янына алып бара. Поезд төн пәрдәсен йыртып алга чаба. Ул матур төшләр күрә-күрә йоклап ятучы ике сабыйны туган йортларыннан, өзелеп сөйгән әтиләреннән айырып, 7 ят җирләргә, 7 ят кеше кочагына, үги аталары янына алып бара. Язмыш поезды алга, билгесезлеккә чаба. Фәнил аларны перронда каршы алды. Очрашу-күрешү артык гади килеп чыкты. Әйтерсең сеңлесенме, апасынмы каршы ала. Килдегезме диде дә, әйберләрне машинасына ташый башлады. Рәйханәгә никтер артка, балалары янына утырырга кушты. Фәнилнең корылыгы, кырыслыгы, берни сөйләшмәве Рәйханәне гаҗәпләндерде. Хәтерен калдырды. Бераз баргач туктадылар. Фәнил кием салым кибетенә кирип нидер алып чыкты. Аннары тагы бер йортка кагылдылар. Анысыннан Фәнилгә ярып, Кыш бабайныкыдай аппак сакал мыеклы, ак кашлы мөлаем бер карт чыкты. Ул кулына ак тукымага төрелгән нидер тоткан иде. Карт Рәйханәләр ягына борылып, «Әссәләму галәйкүм» дип исәнләште. «Исәнмесез» дип җавап бирде хатын. Сәламгә каршы «Ва галәйкүм әссәләм» дип җавап бирү фарыз. Исәнмесез җавап түгел. Исәнме сез дигән сорауны гына аңлата дип канәгатьсезлек белдерде карт. Гафу итегез, диннең бөтен нечкәлекләрен белеп бетермибез шул. Белмәү гаеп түгел, белергә теләмәү гаеп. Шул чак сүзгә Фәнил дә кушылды. Борчылма, Мәүлид агай, ирәнерләр, хәзер заман башка. Әлхәмдүлиллаһи шөкер, динсезләр заманы үтте, иманга кайтабыз, диде карт. Башка сүз булмады. Фәнил юл буендагы кафесыннан якындагына, булса 2-3 чакрым ераклыкта урнашкан, нибары бер урамлы кичкенә генә авылда яши икән. Аның йорты башкаларныкыннан зурлыгы белән түгел, бары яңа булуы белән генә аерылып тора. Кыйма капкалар да, йорт үзе дә өр-яңа. Барысы да гәрәбәдәй балкып торган сап-сары нарат агачыннан, нарат такталарыннан эшләнгән. Курчак өе кебек матур, төзек йорт. Рәйханә никтер шул йортны калдырып китәргә мәҗбүр булган көндәшен кызганып куйды. Авыр булгандыр бу матурлыкны калдырып китү. Кеше бәхетен, җылы оясын җимереп килә ул бу йортка. Хәерле булсын. Күңелдә бер нинди шатлык юк. Бар тик үзен гаепле сизү тойгысы гына. Булай булыр дип уйламаган иде Рәйханә. Балалар да никтер буйыгып калган. Бер сүз дәшмиләр. Йортка башта түбәтәйле карт кирип китте. Фәнил кулындагы төргәкне сүтеп, ефәк яшел яулык чыгарды. Аны Рәйхананың башына япты. Шулай кирәк. Хәзер безгә никах укыйлар. Без никахсыз кушылырга тиеш түгел. Хатын югалып калды. Ул бит Вәлиҗаннан законлы рәвештә аерылмаган. Балаларын яртты да чыгып китте. Бу турыда Фәнилгә әйткәч, тегесенең әллә ни исе китмәде. ЗАГС кәгазе юрында, чүп кенә ул. Вәлиҗан бит сиңа талак диде. Рәйханә тагын гаҗәпләнде.
Кайчан? Өстәл артында утырганда әйтте бит. Ишетмәдеңме ни? Юк, хәтерләмим. Фәнил елмайды. Әйдә, тизрәк керик. Мәүлет абзый көтәдер. Балалар әлегә... Я, ярый. Керсеннәр. Тик шауламагыз. Шыпырт кына утырыгыз. Өйдә табын кырылган, бар нәрсә әзерләп куелган иде. Фәнил эшеннән 2 хатын кыз алып килгән. Кунакларны шулар көйләп йөрде. Рәйханә табын артында гына утырды. Никах мәҗлесе тәмамлангач, Фәнил мулла агайны да, хатыннарны да өйләренә илтә китте. Аулакта калуларыннан файдаланып, Рәйханә йорт белән танышып чыкты. Йокы бүлмәсенә килеп кергәч, озак кына 2 кешелек иркен киң караватка карап торды. Берәү монда Фәнил кочагында наз сөюгә күмелгән. Шул мәхәббәтнең татлы җимеше булып, уртак бала дөньяга килгән. Фәнил хәзер Рәйханәнеке. Мулла агай аларга никах укыды. Ул Фәнил кочагына никахлы хатыны булып керә. Рәйханә үз уйларына үзе ялып уңайсызланып түр бүлмәгә чыкты. Балалар урыннарыннан кузгалмаганнар. Берни белән дә кызыксынмыйча, икесе дә һаман диванда бөрешеп утыралар. Әни, без кайчан өйгә кайтабыз дип сорады ирек. Мин әтиемне сагындым. Өйгә кайтасым килә, диде Алия. Анысының күзләренә яшь тулды. Нигә? Сезгә монда ошамыймыни? Ошамый, дип кистереп әйтте улы. Минем өйгә кайтасым килә, дип кабатлады кызы. Рәйханәнең кәефе төште. Хәрабәләрдән төзелгән яңа күпер бары 2 кешене, Фәнил белән икесен генә күтәреп торырлык икән. Шушы кечкенә 2 сабый кереп басса да җимерелеп төшәчәк ул. Һәр шатлыкның, һәр бәхетнең үз вакыты. Фәнил соң кайтты. Кәефе никтер кырылган иде. Эшкә кагылган идем. Санэпидстанциyaдан тикшерү белән килгәннәр. Җилеккә үттеләр инде тамам. Барсын да көйләргә, барсына да төртергә кирәк. Тагы штраф салып киттеләр инде. Нәрсә өчен? Онытканмын да. Син дә врач бит әле. Акча кайрасылары килсә, сәбәбен таба инде алар. Эшләмәгән кешенең генә гаебе булмый. Рәйханәнең беренче кичне ямсызлисе, үзенең дә Фәнилнең дә кәефен бозасы килмәде. Шуңа эш турында башка берни сорашмады. Сүзне бүтәнгә борды. Фәнил, балаларны кайда яткырыйм? Илдар бүлмәсендә йокларлар, диде ир. Бу сүзне әйткәч, үзе дә уңайсызланып куйды. Менә бит хәлләр ничек? Үз каны, газиз баласы бүлмәсенә Вәлиҗанныкылар хуҗа булачак. Никтер Рәйханәсе белән кушылу көткән шатлыкны бирмәде. Бәлки, бергә үткәргән төннән соң кәефләр үзгәрер. Ничә еллар буе хыялланган, өзелеп сөйгән тәүге ярын куенына алачак бит. Рәйханәнең кайнар иреннәрен, утлы сулышын тешләрендә күреп саташты ул. Хәтта Фәүзиягә ялгышып әллә ничә мәртәбә аның исеме белән дәшә язды. Менә ниһаять, көткәне кадерлесе аның каршында утыра. Үрелдә кош, үп, үзеңнеке ит. Фәнил Рәйханәнең тулы иреннәренә, мәрмәр сыман ак шома муенына комсызланып карап куйды. Рәйханә бу карашны тойды. Уңайсызланып башын иде. Юк, бу элеккеге дәртле чая Рәйханә түгел. Элекке Рәйханә үзе атылып кочакка керә иде. Шул кайнарлыгы, тышка бәреп чыккан дәртле ялкыны белән Фәнилне өтеп ала, тәмам тилегә сабыштырып бетерә иде. Ир Рәйханә белән үткәрәсе татлы төн турында уйлап: Мин мунчада юынып кайтам. Син балаларны йоклата тор, диде. Мин синең белән ятам, дип көйсезләнде Алия. Юк, кызым, абыең белән икәү бергә йокларсыз. Син нигә безнең белән йокламыйсың, әнием? Шул чак ирекнең ачулы тавышы яңгырады. Йөдәтмә әнине. Ул Фәнил абый белән йоклый.
Кызы ышанмады. Юк, әнием шит абыйлар белән йокламый. Ул әтине ярата. Әйе бит, әнием. Аның соравы җавапсыз калды. Шул чак Алия елап ук җибәрде. Без нигә монда килдек? Минем өйгә кайтасым килә. Рәйханә аны көчкә тынычландырды. Аннары түр бүлмәдән кәнәфи алып кереп, балалары янына урнашты. Әкиятләр сөйли-сөйли үзе дә йоклап китте. Ул уянганда инде таң аткан, Фәнил эшкә китеп барган иде. Шул чак буылып өтерә башлады. Чыкса, капка баганасына сөялеп, сары яулыгы өстеннән ирләр бүреге кигән, кара бишмәтле бер апа басып тора. Рәйханәне күргәч, бу нәмә дигән сыман кашларын җыерып, булай да калын иреннәрен бүлтәйтеп куйды. Карашында аптырау иде. Миңа Фәүзия кирәк иде бит. Ул юк, диде Рәйханә. Син кем? Фәүзиядән грилка алып торган идем. Ярар, үзе кайткач кулына тапшырырмын инде. Ни соң ул? Грилка инде? Эшем авыртканга аптырап куйган идем. Барыбер ярдәм итмәде. Кайдасың, Фәүзия? Рәйханә гаепле кеше кебек башын иде. Ул китте бит. Китәр дә шул, монда бикләнеп ятканчы. Тегендә барма, монда кермә, моның белән сөйләшмә. Көнләшеп җанына тиде тәмам. Әйе, хәтерли Рәйханә. Бар иде Фәнилдә андый яман гадәт. Башка егетләр белән сөйләшү түгел. Берәрсенә елмаеп карасаң да, бүртенеп кызарып чыга. Йодрыкларын түйни башлый иде. Ләкин бит ул Рәйханәне, яраткан кызын көнле иде. Яратмаган кешене нигә көнләргә? Әллә соң Фәнил хатынына да битараф булмаганмы? Аны да яратканмы? Олайса, ник ансатқына айырып җибәргән? Ничек яшәгәннәр икән алар? Менә бу хатын белүен дә беләдер. Сорашсаң байтак нәрсә сөйләр иде. Тик кирәкми, ярамый. Килеп урнашмас борын дәрәҗә төшереп гайбәт җыеп йөрү килешмәс. Аннары артыгын белүдән әллә ни файда да булмас. Башын гына ныграк авыртыр. Рәйханә шундый нәтиҗә ясады да сүзне тәмамларга булды. Бирегез грелканы. Мин Фәүзиягә үзем тапшырырмын. Шулай да табиб буларак киңәшен бирде. Нинди шир булуын белми торып, грелка куярга, эшне җылытырга ярамый, апа. Файдадан бигрәк зыяны булуы бар. Апа кеше курка калды. Җылының ни зыяны булсын? Син каян беләсең? Врач мәллә? Әйе, мин врач, диде Рәйханә. Әлей! Олайса дәвала, апайым. Минем эшем авырта. Менә моннан гел аска тарта инде. Апа кулларын корсак астына куеп күрсәтә үк башлады. Капка төбендә карап булмас. Әйдәгез, кирегез. Өйгә үтегез, диде Рәйханә. Юк, сезгә ярамый. Лучше үзең безгә кер. Ник ярамый? Хатын аны ишетмәмешкә салышып, сүзне икенчегә бурды. Монда минем кебек ширләшкәләр йорт сайын. Картлык шатлык түгел шул, кеше түгел, тимердә күгәрә. Сез ерак торасызмы соң? Юкла, безнең авыл кичкенә бит ул. Әнә минем йорт моннан күренеп тә тора. Калай түбәле. Күрәсеңме? Соңрак кагылырмын, диде Рәйханә. Юк, син хәзер кара, может минем гел начар ширдер. Рәйханә өйгә кереп, тыныч кына йоклап ятучы балаларына күз салды да, өстенә пәлтәсен киеп кабат чыкты. Әйдәгез алайса. Чынлап та авыл зур түгел. Бер башыннан икенче очы күренеп тора. Йортлар уртача, зур да түгел, кичкенә дә. Барысы да бер чама, җыйнак кына. Кайсылары иске, кайсылары бик иске, кайсылары хәтта бушта. Тәрәзәләренә аркылы-торкылы такта кадакланган. Урамны кардан чистартсалар да, кайбер капка турылары кеше йөрерлек тар сукмакны санамаганда кар астына күмелеп калган. Колхоз бармы соң монда, дип сорады Рәйханә. Колхозга йөрерлек кешесе бармы диген? Җыен карт кырыгына калды. Укырга бала булмагач мәктәпне дә яптылар. Рәйханә борчылып уйлап куйды.
Ирек кайда укырсың? Аңа бит быел мәктәпкә барасы. Сәер, нигә монда килеп урнашты икән Фәнил? Бигрәк караңгы ул иш бу. Сөйләшә калай түбәле, тышы балчык белән сыланган йортка килеп җиттеләр. Күптән буяу күрмәгән, яңгыр кардан дымланып каралган капка ыңгырашып кына ачылды. Ахрысы, ул да авыру иде. Әйдә үт, уңайсызланып торма. Бездәге хәерчелеккә исең китмәсен. Пенсионерның мәңге байысы юк инде аның. Йортның тышында гына түгел, эчендә дә ярлылык ярылып ята. Апаның тормышы бик тыйнак иде. Биредә иң затлы, иң заманча әйберләрдән түрдәге телевизорны гына санарга була. Әгәр ул да булмаса, урамда 21-нче гасыр икәненә ышанмый торырсың. Рәйханә хатынга түрдәге агач караватка ятарга кушты да, мич артындагы юынгычта кулын юып килде. Кул сөртергә куелган сөлге юа тәмам юкарып, төссезләнеп беткән. Әмма үзе бик чиста, ару иде. Авыртуның билгеләрен сорашкач, куллары белән баскалап тикшереп чыккач, Рәйханә тәҗрибәсеннән чыгып нәтиҗә ясады. Ишегез төшкәнгә охшый. Төшәр дә шул, бу хәтле күтәрүгә. 20 капчык бәрәңгене базга бер үзем ташыдым. Булышучыгыз юкмыни? Апаның үз балаларын хурлап яманлап торасы килмәде. Оларның үз мәшәкатьләре баштан ашкан. Хөкүмәт эшенә дә чабалар, шабашкыга да. Шунсыз акча җиткерә торган түгел бит. Бүтән нәрсә от бәясе. Рәйханә нинди дарулар кирәклеген язып бирү өчен кагаз ручка сорады. Апаем, язма да лучше. Мәңге барасым да, оласым да юк. Дарусыз булмый. Мин сезгә больницага, гинекология бүлегенә кереп ятарга киңәш итәр идем. Иш төшкәннән әнә мунча яхшы. Сабын белән өскә таба сыпырасың да, урнаша ул үз урынына. Гомергә шулай дәваландык. Бүлнистә кем көтә безне? Барыбер карамыйлар. Үзегездә аптека бармы? Бар иде, ансында ябып куйдылар бит апаем. Безнең ише карткыры кемгә кирәк? Тизрәк бетсеннәр диюләредер. Шәһәргә моннан еракмысың? Байтак шул, диде хатын сузып кына. Юл хаклары кыйммәтләнде дә соң. Элек дөнья рәхәте иде. 5 сумга бөтен районны айкап кайта идек. Бетте шул безнең замана, йырткычлар килде. Халыкны акыртып талаучылар. Апа бу сүзләрне никтер Фәнилгә атап әйтә шикелле тоелды. Рәйханә китәргә ашыкты. Чәй ич дияр идем, сыйлар әйберем юк. Сыер булмагач, сөте генә дә юк бит аның. Хәзер көч юк шул, асрап булмый. Юк, берни дә кирәкми. Кайтыйм мин. Рәйханә урыныннан кузгалды. Балалар уянгандыр. Үзләренең капка төбендә аны Фәнил каршы алды. Рәйханә гаепле кешедәй. Булай иртә кайтасыңны белмәдем. Ашарга да пешермәдем дип аклана башлады. Мин ашарга түгел, сине сагынып кайттым. Кичә шундый тәмле йоклый идең, уятырга кызгандым. Фәнил кухняга кереп тә тормый серле елмаеп, Рәйханәне йокы бүлмәсенә чакырды. Ишекне ябып куйды да, сулышына буылып, аны кычарга, шашып үбәргә кереште. Рәйханә бөтен буыннары йомшарып, мәхәббәтнең җылы, тылсымлы бишегенә чумам дип торганда, ишек шакыдылар. Мондагыларның рөхсәт җавабын да көтми, ул ачылып та китте, һәм анда Алиянең тузган башы күренде. Тарсынып, уңайсызланып тормыйча теләген әйтте дә салды. Әни, минем пес итәсем килә. Рәйханә кызының шундый вакытсыз килеп керүенә акланырга теләгәндәй, иңнәрен җыерып Фәнилгә мәгънәле генә карап куйды. Тегесенең йөзендә ризасызлык ярылып ята иде. Балалар торып юынгач, бергәләп чәй эчәргә утырдылар. Табын өстендә киеренке тынлык эленеп торды. Ирек белән Алия бурыннарын өстәлгә төртеп тыныч кына ашадылар да, ишетелер-ишетелмәс кенә рәхмәт диеп торып киттеләр. Син кайда йөрдең соң әле дип сүз башлады Фәнил. Рәйханә сөйләп бирде. Күпме түләде соң? Кем? Дип гаҗәпләнде Рәйханә. Бушка карамагансыңдыр бит. Сәвит заманы түгел. Мин аңардан акча сорамадым. Сорарга кирәк иде.
Хәзер бармак селкеткән өчен дә акча түли торган заман. Сине кем бушка карый? Кешегә ярдәм итми булмый инде, Фәнил. Ул ападан ни аласың? Ну, шабында алайса авыл буйлап. Карт кырының шире бетмәс. Йомшаклыгыңны сизеп алсалар, йөрләре белән килә башлыйлар. Башыңа менеп утырачаклар, әйтте диярсең. Беләм инде мин мондагы хәерче көтүен. Нишлимсең, Фәнил? Бурып чыгарыйммы? Кешегә ярдәм итмәскә минем хакым юк. Мин врач. Син минем хатыным. Мин кайтканда син өйдә булырга тиеш. Рәйханәнең йөзе кызарып чыкты. Ул куллары белән чигә турысын уып, Фәнилгә үпкәле караш ташлады. Син мин белгән Фәнил түгел. Дөнья үзгәртә ул. Син дә ботка пешереп йөрүче элеккеге Рәйханә түгел. Әнә ничек эре сөйләшәсең? Укыган имеш. Врач имеш. Фәнил кулындагы чәй калагын ачу белән өстәлгә ташлады да, кисәк кузгалып торып китте. Чыгып киткәндә борылып әйтте. Һәм шуны бел. Минем йорт проходной двор түгел. Монда хәерчеләр ясы оештырма. Рәйханә ни дияргә белмичә сүзсез басып калды. Фәнил бары төн уртасында гына кайтты. Аны каршылаучы булмады. Рәйханә балаларын кышып йоклый иде. Ул куркып уянды. Төшендә су кергәнен күрде. Аяклары, куллары талган, кыймылдарлык та хәле юк. Ярга шундый ерак. Күпме генә тырышса да, урыныннан кузгала алмый, гел бер урында әйләнә. Һич ярга якыная алмый. Мин батам дип куркып уйлый Рәйханә. Коткарыгыз дип кычкырмакчы була, әмма тавышы чыкмый. Шул чак үзенә таба йөзеп килгән көймәне күрә. Аңа кул булгый. Көймәдә битараф йөзен каядыр еракка, читкә төбәп, бер ир-ат утыра. Ләкин ул Рәйханәне күрми. Көймә әкрен генә чайкала, Рәйханә яныннан үтеп китә. Рәйханә аңа үрелә. Тик буе җитми. Котылуга бер нинди өмет юк. Көчсезләнгән тәнен су һаман аска тарта. Нәкъ шул чакта ул куркуыннан сискәнеп, калтыранып уянып китте. Өнендә дә сулышына кабып, ярга ташланган балык сыман еш-еш сулы икән. Ярый әле төш кенә дип уйлады хатын. Торып сәгатькә күз салды. Сәгать телләре төнге 3-не күрсәтә иде. Рәйханә Фәнил турында исенә төшереп, йокы бүлмәсенә керде. Ир күлмәк чалбарында салмаган килеш, киң караватны бер үзе биләп, таралып йоклап ята иде. Ник ул мине уятмады икән? Рәйханә карават кырыена килеп утырды да, ирнең татлы йокы дөньясында онытылган тыныч йөзенә төбәлде. Кайчандыр ул менә шул күзләрне, иреннәрне үлеп сагына. Бер күрергә, бер үбәргә тилмерә. Фәнилен туйганчы күрер, кычып назлар өчен әллә ниләр бирергә риза иде. Менә алар бергә, бер түбә астында яшиләр. Бер өстәл артына утырып ашыйлар, ләкин гүя чит кешеләр. Талашырга өлгерсәләр дә, бер-берсен рәхәтләнеп назлаганнары, сөйгәннәре юк. Ни булды соң? Нигә булай килеп чыкты? Рәйханә ир кырына ятып, куллары белән аның йөзенә кагылды. Фәнил йокы аралаш ризасызлык белдереп башын чайкады да, икенче якка борылып ятты. Хатын ирне кычып, йөзен аның киң аркасына терәп сыенып ятты да, үзе дә йоклап китте. Уянганда ул Фәнил кочагында иде. Аныкы булуын ничектер аңларга да өлгерми калды. Барысы да артык ашыгыч, артык гадәти килеп чыкты. Беренче төннәрен, зарыгып кавышуларын һич тә булай күз алдына китермәгән иде Рәйханә. Әйтерсең лә, бар күңелен балкытып шау чәчәктә утырган сөю гөлен төбе тамыры белән йолкып алдылар да, аның урынына авыр таш бастырып куйдылар. Җанда коточкыч бушлык, салкын бушлык кына калды. Көн искиткеч авыр узды. Кулыннан эш төште.
Җитмәс Сәүлия йокыдан уянып күзен ачуга, ярсып-ярсып елый башлады. Төшендә әтисен күргән икән. Үкси-үкси такмаклады. Өйгә кайтасым килә, әтине сагындым. Ирек абый кеше буларак үзен сабыррак тотты. Тик сеңлесен тынычландырмады. Аның сүзенә кушылып: "Әни, ник без монда яшибез? Ник һаман өйгә кайтмыйбыз?" дип сорады. Шул ук сорауны Рәйханә үзенә дә бирде. Ник мин монда? Тик җавап тапмады. Чөнки кичәге җавап бүгенгә инде ярамый иде. Ничә елдан соң аларны очраштырып, язмышларын бергә бәйлисе мәхәббәт бүген иртән уртак ятакта, Фәнилнең салкын кочагында соңгы сулышын алып җан бирде. Фәнилнең сүзләре рас килде. Шул көнне аларның капкасын байтак кеше шакыды. Картлар да якты дөньядан туймаган, берәүнең дә үз теләге белән гүргә кереп ятасы, сызланып, авыртынып яшисе килми. Шәһәргә барып доктор эзләп йөрисе булмаганга сөенә-сөенә, кызым, ярдәм ит диеп Рәйханәгә килделәр. Фәнилнең ризалыгы булмаса да, ул аларны өйгә дәште. Ләкин ни гаҗәп, берәү дә бусаганы атлап кермәде. Шулай да җаен таптылар. Күрше Ныгман бабайның йорты медпунктка әйләнде. Кайсыларын шунда кереп карады Рәйханә, кайсыларына карап тикшереп тормый киңәшен генә биреп җибәрде. Буыннары сызлаудан зарланып килгән бер карчыкның сөяк белән тирегә генә калган коры ябык аякларын баскалап утырганда, Ныгман карт өенә Ирек килеп керде. "Әни, Фәнил абый кайтты. Ул сине чакыра." Урамга чыккач, Ирек әнисе артыннан бармыйча, Ныгман карт йорты капкасына сөялеп калды. Рәйханә ашыга-ашыга атлаган җиреннән кире борылып, аның янына килде. "Улым, ни булды? Әйдә өйгә кайтыйк." "Ул безнең өй түгел. Минем анда кайтасым килми. Минем үз әтием белән яшисем килә." Ирекнең йөзе олыларча җитди, күзләренә мөлдерәмә яшь тулган иде. Рәйханә иелеп малайны кочып алды. Күңелен эчкәрүдән дымланган күзләрен улыннан яшереп, йөзен аның тар, ябык җилкәсенә терәде. Шул арада күңелендә әллә ничә сорау туып өлгерде. Нишләдем мин? Минем аркада күпме кеше газаплана? Мәхәббәтнең бәясе күпме? Ике кешенең бәхете сабый күз яшенә торырлыкмы? Алар кайтканда Фәнил кухняда ялгызы чәй эчеп утыра иде. Рәйханәгә каш астыннан гына карап куйды. "Нәрсә, тагын изге миссияңне үтәргә киттеңме?" "Туктат бу эшеңне, Рәйханә. Бетмәс корткаларның моңзары. Алар заманы үткән инде, яшисен яшәгәннәр." "Фәнил, аңла инде мине. Белемем, тәҗрибәм була торып, ни йөз белән ярдәмнән баш тартыйм. Минем дә кешеләргә хезмәт итәсем, кирәкле буласым килә. Гомер буе өй саклап утырыйммы? Мин эшсез тора алмыйм. Зинһар миннән домохозяйка ясама." "Хатын кызның эше ирен карау, балалар тәрбияләү. Бу карт корыдан барыбер беркемгә файда юк. Бик беләсең килсә, мин аларны йортлары, җирләре белән әллә кайчан сатып алдым инде. Бу авыл тулаем минеке." Рәйханә гаҗәпләнүеннән телсез калды. Фәнилнең сүзләрен аңламый аптырады. Хәзер кешеләр дә сатыламы ни? "Кешеләре кирәкми миңа, җир кирәк. Монда җир яхшы. Ипигә ягы башарлык. Киләчәккә планнар зур минем." "Хәер, нәрсә дип сиңа сөйләп торамсың әле? Хатын кызның аңлыйсы бармы?" "Сине аңлау чынлап та авыр, Фәнил. Дөресен әйткәндә, мин аптырыйм да әле. Кайдан синдә шундый байлык, шундый акчалар? Күктән яумагандыр бит. Эшләп кенә булай байып булмый." Рәйханә сүзен тәмамлый алмады, ир аны тупас бүлдерде. "Менә бусына кысылма. Анысында эшең булмасын. Үз өемдә дә тикшерүчеләр, прокурорлар кирәкми миңа." "Нигә шулай дурфа, рәхимсез син, Фәнил?" "Рәхимле булам дип мин нишләргә тиеш? Һәркем үзен үзе кайгырта.
Гомер булай да кыска. Фәнил шәйен дә эчеп бетерми урыныннан кузгалды. Һаваны кылыч белән кискәндәй кулын селтәде дә, мин кайтканда өйдә бул дип чыгып китте. Ул киткәч, Райхана бер эшкә дә тотына алмыйча бик озак уйланып утырды. Элек ир хатынын тормыш иптәше, тормыш юлдашы дип язу сөйләү бар иде. Бәлки, шулай дип әйтү дөрестер дә. Бу катлаулы дөньяда адашмас өчен ышанычлы юлдаш, таянырдай иптәш кирәкмимени? Гомер юлларын бер-береңнең күзенә карап, елмаеп кына үтеп булмый. Икең дә бер якка, бер тарафка карап тигез атлау кирәк. Бит Вәлиҗан нәкъ шундый иптәш иде. Наз сөюгә, җылы сүзгә саран, кырыс булды. Әмма бер кайчан Рәйханәне кимсетмәде, рәнҗетмәде. Аны тиң күрде. Уңыш шатлыкларын да, борчуларын да бүлешә белде. Кичләрен балаларны йоклаткач, алар телевизор карый-карый сөйләшеп утыралар. Эштә булган хәл вакыйгалар белән уртаклашалар. Гаилә хәлләре турында тыныч кына киңәш табыш итәләр иде. Аннары уртак ятакка яткач, Рәйханә күзләрен йома да, Вәлиҗанны Фәнил дип уйлап, күңелендә яшьлектә сөйгән ярын тудырып, ирен назларга сөяргә тотына. Көндезләрен Вәлиҗан белән булса, төннәрен ул, хыялында гына булса да, җаны күңеле белән үзен Фәнил кочагында итеп тоя. Иренә яратканының исеме белән дәшүдән куркып, иреннәрен тешли. Бу газапларга, ике яклы тормышка чик куярга теләп барысына кул селтәп, Рәйханә мәхәббәтне сайлады. Фәниле янына килде. Әмма барыбер көткән бәхетен, күңел тынычлыгын тапмады. Ничә еллар буе аны чакырып, үртә биләсләндереп торган, төшләрендә күрә-күрә хыялланган әкияти гүзәл ярга илтүче күпер ишелеп төште. Ничә еллар буе куенында саклап, кадерләп йөрткән затлы бәллүр савыт, саксыз кагылудан җиргә төшеп, шәлпәрәмә килде. Нигә шулай булды соң? Кичке якта аларга тагы берәү килде. Бусы инде рөхсәт фәлән сорап тормый гына, туп-туры өйгә үтте. Балалар бүлмәсенә кереп, шкафларны ук актара башлады. Рәйханәнең кемсез, нишлисез дигән сораулары һавада эленеп калды. Хәер, ул сораулар урынсыз, мәгънәсез иде. Алар бары аптыраганнан гына бирелде. Чөнки бу өйгә шулай атылып кереп, анда хуҗаларча дөп-дөп басып йөрергә хакы булган кеше бары ул гына. Фәнилнең хатыны гына була ала. Рәйханә көндәшен кызыксынып сынап күзәтте. Фәүзия күз төшмәслек, яратмаслык яр түгел. Матурлыгы, яшьлеге, дәрте ташып тора. Хәтта нәфрәтенә буылган чагында да нәфис, сөйкемле булып күренә. Хатын сумкасына ниндидер чүпрәк чапраклар тутырды да, ишеккә юнәлде. Ләкин барыбер дәшми түзә алмады. Эченә җыелган бар ачу әрнүен, чыгып киткәндә булса да яшенә буылып Рәйханә өстенә аударды. Кеше бәхетен җимереп, бала ятим итеп, мәңге рәхәт күрәсең юк. Аның мәхәббәте 3 көнгә дә җитми. Күрерсең, сине дә куып чыгара ул. Ачуы килгән саен тиле кебек талак дип кычкыра башлый. Бүген мулла, иртәгә шайтан. Ник килгәнеңә үкенерсең әле. Безнең күз яшьләре төшми калмас. Ярсуыннан хәлсезләнеп ишек яңагына сөялгән хатын, көндәшенең каршы дәшмәвенә аптырап, кинәт тынып калды. Рәйханә үткәннәр белән киләчәк арасына ялгышып килеп кергән бу саташкан көннәргә, адашкан мәхәббәткә нокта куярга теләп, тәвәккәлләде. Хисләр буранында адашып йөргән күңелне акыл белән килештерергә, кайчанда булса барыбер кырыс чынбарлыкка кайтарырга кирәк иде. Әгәр бу йортта бәхетле була алгансың икән, кайт син, Фәүзия. Мин китәм. Безне өйдә көтәләр. Шулай диде Рәйханә. Шулай диде дә иркен сулап куйды. Әйтерсең өстеннән тау төште. Әйтерсең
Әллә ничә кешенең язмышы бергә килеп чуалган гомер йомгагын киләчәк сукмагына тәгәрәтеп, бер-берсенә шәбәләнеп уралган җепләрнең барысын бер юлы сүтеп язып җибәрде. Гөлчәчәк Хафизова укыды.